Flora Akramova edebiyat bilimi ülkesinde işlegen, neticeli işlegen en zor alimlerimizin birisi ilk. Ozat abi Ahmedullah bilen birgeler, onlar edebiyat teorisi boyunca studentlarımız için derslik hazırlağı yönelişinde ilk çalışıp bulsun deyip işlediler. Çünkü edebiyat teorisini tutar, edebiyatı bulaşak studentlarına Rusça yazılgan, Rus edebiyatı negizinde işlengen derslikler boyunca okuta idik. Ramında ol şu işini başlap çıkarışlarının birisi. Şurapağız gel ne şu edebiyat ülkesinde bir yaratып işledi. Altın bağına iyiydi. Meymun Apa'nın kızı olarak kızanın bilen tanışın ki Meymun Apa bizden Mirfat Zakiş'nin sekreteri bulup işledi ömür boyunca. Benim de ömür boyunca Mirfat Zakiş'nin kafedrasında işledim şuna göre. Meymun Apa bilen dik yaralaşadırıyız, dik yaratışadırıyız. Kızanın bilen Flora her vakitte de kiledir. Yine kızanın bilen bir kaçtan da beylenişini yoğaltmadık indi. Bik Meymun Apa bik koygartadır endi. Kız turunda, Flora turunda, bolalar turunda bik koygartadıran kişi idi endi. Flora enisi turunda bik koygartadır endi. Bik koygartadıran kişi. Ne oluyor onun asızlıklarını bitirge gerek. Meymun Apa işten toktağaçta onu koygartıp, gül onu qarab, gül onun tilinde eni degan söz idi endi. İşke kelip, halin bilip, oşadыңмы, şey içtіңмі, Нишләп бөтен кешегә юл күрсәтеп утырасың, әзрәк кенә үзеңә лә юл күрсәт инде син, менә шушында ярак итеп, Флора апа. Флора менә чын мәгънәсендә булган хатын иде. Уңган булган. Менә нәрсәгә тынса аны эшли торган. Һәм аннан менә студентларны теге нигә тәртипкә өйрәтә торган, таләпчән дә иде. Һәм аннан ул менә билим биргәндә, билим бирү ягыннан ул инде хәзерге әдәбиятында элексендә, теориясында укытты башкасын, аннан бит практикалар. Ondan çıkardı Flora Akram'ın ne var idi onun şuşa bik matur jarlıydır yüze. Mene türlü şaralarını, studentlarını mene nige terbiye veriyor. Studentlarını sanatga, medeniyetga şuşunday tege әзерләүдә onun өлеше zor buldu. Ondan sonra hazır başka tege üniversite mene çıkış yasıb edildi. Türlü auditoriyada onda uyuşturu yağından da. Mene Flora Akram'la indi min bik tege nişik biledirge. Onu hürmet edeydim. Hem ul менә әгәр дә безнең татар теле әдәбияты бүлеге факультеты шушындай эшләр башкарган икән шактый гына. Һәм менә моның яшәешендә кадрлар әзерләүгә Флора Акрамның өлеше гаҗәеп зур булды. Флора Акрамовна белән беренче очрашу минем булган иде. Әле мәктәптә укыткан вакытта ул теге билим күтәрү институтында лекция укырга килгән иде. Мин аның лекция укуына таң калып тыңлаган идем. Һәм инде соңрак аның белән бер кафедрада эшләргә туры килде. Һәм минем хәтеремдә Флора Акрамны турында бары тик якты истәлекләр генә сакланачак. Чөнки ничә ел эшләү дәврендә бер генә тапкырда мин Флора Акрамовнадан тавыш күтәреп әйткәнен, ягъни кемнедер ачуланганын мәсәлән бөтенләй күрмәдем. Кичә генә аның турында теге шушы хәбәрне ишеткәннән соңында да һаман да бөтен якты исәлекләр генә менә күз алдына килә. Ул бөтен кешегә балакай, менә син шулай, былай дип һаман кафедрасына эшкә килгәчтен ул миңа открытка язып биргән иде. Бүгенгедәй хәтеремдә ул язган иде: "Сәвия балакай, син үз туфрагыңа ләккән гөл шикеллерәк тоеласың бит миңа" дип. Шуңа күрә аның урыны һичшиксез җәннәттә булыр дип ышанабыз. Мин Айдарова Светлана Ханиповна булам. Шулай ук Флора Акрамның тегегейдәге коллегасы, декан ярдәмчесе булып эшләдем. Сез сорау бирү белән искә килде. Менә тегегейдән безнең һәрберебезне, ул бит инде үзе оештырды бу тегегейне, һәрберебезне сайлап, шүпләп, җыйды бит әйме кызлар. Һәм шундый күп әйбергә безне өйрәтте. Әле без күптән түгел генә вузны бетергән яшьләр әле теге тормышка беренче адымнарыбызны гына атлыйбыз. Флора Акрамны безне шундый күп әйберләр, төрле яктан
төрле яктан кеше белән ничек нинди мөнәсәбәттә булырга, студентлар белән ничек сөйләшергә, дәресне ничек бирергә, ничек киенергә, үз-үзеңне ничек тотарга, без барысында ул әйтеп күрсәтмәсә дә, без аның үзенең тотышыннан аңа карап, аңа өйрәнергә, аңа карарга, аңа ошарга тырышып, шулай яшәдек. Рәйсә Равил кызы, мин аның студент кызы, ул безнең куратор иде. Беренче теге татфак оешканда, КГУда без менә беренче аның төркеме иде. Безне белән әле беренче курста ул фильмнар төшереп йөрде. Менә әле дә курсташларым шуны искә төшереп, шундый яхшы кеше иде дип, һәм коллега да мин аны. Чөнки ул мине чакырып, 2 тапкыр чакырып, 3нче тапкыр мен әйтәм, бүтән чакырмас дип күчкән идем. Менә шул КГУга шунда эшләдем 10 ел буена һәм җәннәттә яшәдек без аның белән. Чын күңелдән яратып, шундый үз итеп эшләргә тырыштык. Соңгы тапкыр күргән вакытта әлбәттә больницадан чыгып бара иде. Шактый ябыккан иде. Тиз генә аралашып алдык. Ләкин бер кайчан да хәлем начар булмады. Әйбәт, хәлем бар да иде. Нәрсә китеп барган иде. Урын җәннәттә булсын. Тәнгә файда булса, җанга файда булмый. Мөселман кешесе җан турында да онытмаска тиеш. Җанның ризыгы ул иман һәм Аллаһ ризалыгы өчен башкарылган изге гамәлләр. Һәм картлык килгәнче һәм шулай ук гомернең кадерен ничек белергә? Гомернең кадерен белү ул туганнарыбызның кадерен белү, әти-әнинең кадерен белү. Allahu Ekber. Allahu Ekber.